Һәм инде 4-нче Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, кадерсез әйбер дигәндә, "Ва фарагака кабла шугылик." Буш вакытыңның кадерен бил. Менә әйткәнем бит хадис, ике нәрсәнең ниъмәтнең кеше кадерен белмәс дип. Берсе нәрсә дидек, сәламәтлек, икенче буш вакыт. Чынлап та менә иң кадерсез әйбер безнең бүгенге көндә ул вакыт. Бу иң кадерсез. Акчаны күбрәк кадерлибез, экономия итәбез вакытка караганда. Әмма акчаны эшләп алып була. Югалтың икән 10 меңне. Шабашкага чыктым анда, сәүдә беләнме кәсеп итеп аны эшләп кайтарып була. Шулай ук сәламәтлекне дә авырттың икән, дарулар эчеп, система куеп, төрле физкультур, гимнастика ясап, диета тотып, киридән сәламәтлекне давалап, стройга басырга була. Шулай бит. Әмма вакытны бер кайчан кайтарып булмый. Кайтмый. Сатып алып та булмый аны. Бурычка алып торып та булмый. Югалттың икән син 1 сәгатеңне YouTube'да, Instagram'da теләсәң нитеге кызык-мызыклар карабанда файдасыз нәрсәләр, ул кире кайтмаячак. Алтынга тең иң кадерле әйбер ул вакыт. Шушы вакыт өчен без әле җавап тотачакбыз кыямәт көнендә. Һәм шушы вакытны дөрес кулланып, без үзебезнең киләчәгебезне инде нинди булуын телибез киләчәгебез, әгәр дә ул файдалы, хәерле, шатландыра торган, була торган теләсәк, менә вакытны дөрес кулланырга кирәк. Чөнки менә шушы вакытны дөрес кулланмыйбыз икән, тәртипкә салмыйбыз икән, ул безнең тулачак хәерсез, бузык, гынахлы гамәлләр белән. Теләсәң 1-2 сәгать буш, файдасыз, кызык-мызыклы видеолар караганча, әгәр дә без шушы 1-2 сәгатьне или дөньяви яктан безнең һөнәребезне тагында яхшырта торган, сәүдәбезне тагында алгарак җибәрә торган бер инде китап укыйбыз икән, бер файдалы лекция тыңлыйбыз икән, яки дөньяви яктан ничек күбрәк әҗер эшләргә, ничегрәк күбрәк Аллаһка якынайырга, шундый китап укыйбыз икән, шундый вагыз тыңлыйбыз икән, бу инде безне үстерәчәк шәхес буларак, интеллектуал яктан дигәндә. Әмма вакытны теләсәң бу шайбер кара, ул безне киресенчә төшерәчәк. Аңа күрә әгәр дә безнең үсеш аласыбыз кирәк, үз һөнәребездә, үз кәсебебездә, үз сәүдәбездә biz карарга тиешбез вакыт. Кисәмә файда китерәме, яки ахиратыма файда китерәме? Анализ ясарга тиешбез. Иртә белән турабыз, безнең вакыт тәртипкә салынырга тиеш. Кайбер кеше, ни өчен соң кайбер кеше шушы бер көн эчендә 10 төрле эш эшли ала, кайбер кеше 1-2 эш кенә эшли ала. Кемдер анда 60 ел яши, шулай шуң хәтлек эшләр, шуң хәтлек гамәлләр эшләп калдыра. Тегенең яртысы да юк. Чөнки вакыты тәртипкә салынган. Ул белә, менә бүген нәрсә эшлим, нинди планнар, нинди максатлар куелган. Кем инде вакытны кадерсезли, хаос анда. Моны эшләп карый, тегене эшләп карый. Әмма ахыр чиктән бер нәтиҗәгә чыкмый. Әгәр дә без үсәсебез килә икән, чынлап торып, җәмгыятькә файда китерәсебез килә икән, безгә бик мөһим вакытыбызны инде нишләргә, тәртипкә салырга.